Biz gina түгел, кайбер мультфильм геройлары да безнең белән шүлгә сәяхәткә чыккан. Сез аларны таный алырсыз микән? Җавапларыгызны язып барыгыз. Мадагаскар, Ранго, Нәни принц, Король арыслан. Клад, хәзинә. Аладдин. Нәни арыслан белән ташбака җыры. Машиналар. Киләсе биремгә күчәбез. Төшеп калган сүзләрне куеп, җөмләләрне тулыландыр. Дөрес җавапларыгызны тикшерегез. Шүлләр зонасы далалардан көньякка таба Каспий диңгезенең яр буйларында урнашкан. Шүлдә эссе озын җәй һәм кыска салкын кыш. Шүлләр кумлы һәм балчыклы була. Шүлдәге үсемлекләр джузгун, кумлык сылысы, дөя чәнечкесе һәм башкалар. Шүлдәге хайваннар: дөя, сайгаклар, кәлтәләр, кумлык әрләне, кушаяк һәм башкалар. Хәзер әйдәгез, сезнең дәрес дәвамында никадәр игътибарлы булганыгызны һәм әлеге табигый зона турында фикерләрегезне никадәр истә калдырганыгызны тикшереп алыгыз. Мин сезгә төрле фикерләр укыйм. Әгәр дә сез алар белән килешәсез икән, плюс тамгасы, килешмәсәгез, минус тамгасы куярга кирәк була. Шүл ул эссе ком, кайнар кояш һәм бик аз су булган җир. Далалар зонасыннан көньякка таба шүлләр зонасы башлана. Дөя озак вакыт су запасыннан башка тора алмый. Бархан ул яргаланган балчыклы җир. Кушаяклар шүлнең атаклы сикерүчеләре. Укучылар, җавапларыгызны чагыштырып, тикшереп чыгыгыз. Безнең сәяхәтебез тамам. Ләкин шүлдән кайту өчен безгә тест биремнәренә дөрес җавап бирергә кирәк. Россиядә шүлләр зонасы кайда урнашкан? Кара диңгез буйлап, Каспий диңгезе буйлап, илнең көнчыгыш өлешендә. Нәрсә ул бархан? Ком өемнәре, шүлдәге халык, яргаланган балчык. Һава температурасы күләгәдә ничә градус? Плюс 70 градус, 60 градус, 40 градус. Борынгы мисырлыларның изге бөҗәге. Саранча, бал корты, тирес кыңгызы. Шүлдә кыш нинди була? Озын һәм салкын, кыска һәм шактый салкын. Шүлдә кыш булмый. Дөя чәнечкесенең дөрес атамасы: кумлык сылысы, джузгун, янтак. Хәзер билгеләгән җавапларыгызны таблицага урнаштырыгыз. Укучылар, нинди сүз килеп чыкты? Шүлләр сүзе бик дөрес, безнең дәрес темасы. Менә без үзебезнең сәяхәтебезне тамамладык. Эссе шүл инде бездән еракта калды. Сәяхәтебез сезгә ошаган дип өметләнәм. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам. Сау булыгыз!